Dünyada koronавирустан үлүчеләр саны 3000 кешегә якынлаша. Әлеге авыру Европага барып җитте. Мәккәгә дә юлны япмакчылар. Безнең республикага борчылыр өчен җирлек бармы? Инфекцион хастаханәдә ятучылар ни хәлдә? Эфирда таянык тас тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне тимәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә, инде без әлеге тема буенча җыелган идек. Халит әфәнде, соңгы яңалыклар ниндирәк? Хәзер менә нәрсә турында сөйләргә була һәм инде әлеге коронавирус турында ниндирәк мәгълүматларны тамашачыларга да җиткерер идегез? Әйтергә кирәк, бу коронавирус турында сөйләргәндә, коронавирусу бүген кичә килеп чыкмады. Вирус турында 65-нче елдан инде билгеле. Ләкин менә 2003 елда ишетелгән булды менә бу атипичный пневмония SARS исемле чир. Аннары 2012-13 елларда менә бу MERS ближневосточный грипп әйтәләр. Ул да коронавирус белән бәйләнешле булды. Һәм менә бу соңгы ишраклар инде менә бу Уханьдан, Хубей провинциясеннән башланды. Үзегез әйткәнчә инде 80 меңгә якын менә бу авырткан кешеләр цифрасы менә бу җитте һәм үлеме саны кадәр 2700-дан күбрәк инде булды. Инде якынча 3000гә якынлаша. Бу чыннан да, әгәр дә гомумиләштереп әйтсәк, куркыныч санармы? Әллә моңа артык игътибар бирергә кирәкме микән? Чөнки бездә инде төрле фактлар бар, шул ук гадәти грипптан да үлүчеләр саны күп дип, һәм әле безгә бу кагыла дип, бәлки күпмедер дәрәҗәдә әйтергә дә мөмкин түгелдер. Ничек уйлыйсыз, Айдар? Журналистлар тарафыннан, безнең коллегалар тарафыннан, масса күләм мәгълүмат чаралары тарафыннан бик күпертелеп күрсәтелә әлеге тема. Әгәр дә инде интернетка керәсең икән, YouTube'та махсус хәтта тапшырулар, 1 сәгатьлек, 2 сәгатьлек аңлату тапшырулар бар, русча, инглизчә. Инде хәбәрләрне кушасың икән, анда да шул ук турында һәр чыгарылышта. Минемчә, бу дөрес түгел. Чөнки шул ук дөрес әйттегез, грипп турында әйткән вакытта, грипп яки теге ялкынсыну, ОРВИ авырулары, алар күпкә куркынычрак. Һәм аны ияртәбез, дарулар бар, яки аяк өстендә үткәрәбез һәм дәваланабыз. Ә менә коронавирус ул кешене, бигрәк тә өлкән яшьтәге кешеләрне, ашказан ишәк системасы, шул ук үпкәләр ялкынсынуы, һәм менә нәтиҗәсендә кеше үлеп китәргә мөмкин. Һәм ул теге күпертеп әйтмәсәк, дәвалана торган авыру ди табиблар. Әгәр дә вакытында ачыкланса, әгәр дә менә шушы бүтән шартлар тудырылса, аны дәваларга мөмкин, ләкин дарусы юк. Һәм менә нәрсә әйтергә кирәк, бу беренче чиратта профилактика. Һәм беренче билгеләрне без табибтан сорап битик әле, ниндирәк билгеләр икән, тагын бер кат искә төшерик, нәрсәдән башкаларырга мөмкин. Һәм безнең җитәкчелек шандырып әйтте, безнең республикада әгәр дә ниндидер авыру булса, барлык чаралар да моңа кулланыла. Һәм Кытайда да күп санлы үлүчеләр булуы, ул нәкъ менә аларда медицинаның әле югары дәрәҗәдә булмавы белән аңлатыла дип. Коронавирус ул яңа төр йогышлы авыру булса да, аңа гына хас, үзенә генә хас булган симптомнар юк. Ул баналь ОРВИ, грипп сыман уза. Температура күтәрелү, тамак авырту, борын тыгылу, йөткерү, күкрәк авырту, тын кысылу, һәм укшыту, хәлсезлек, буыннар, мускуллар авырту, менә шундый симптомнар булырга мөмкин. Һәм дә инде ашказаны ягыннан да укшыту, эч китү кебек симптомнар булырга мөмкин. Әлбәттә, коронавирус бөтен кешедә дә бер төсле узмый, аның авыррак, җиңелчәрәк формалары бар. Һәм дә инде менә кайсы системага ул күбрәк йогынты ясый, сулыш юлларынамы, яисә ашказанынамы, шуның буенча да төрле формаларын билгеләп үтәләр. Онан соң бу коронавирусның иң үзенчәлекле ягы ул үпкә ялкынсынуы, пневмонияның бик еш очравы. Ул вакытта инде температура гына түгел, күкрәк авырту, тын кысылу, йөткерүләр дә күзәтелә. Иң куркынычы ул сулыш җитмәү, инде русча әйткәндә дыхательная недостаточность дип әйтәбез. Аннан соң септический шок, бу инде менә шушы вирусның канга кереп, аның эчке органнарының эшеннән чыгаруы. Шушыдай куркыныч моментлар, һәм инде мондый авыруларны реанимация шартларында дәвалыйлар. Һәм безнең инфекцион хастаханәдә 8 кешене җиткерделәр, алар барысы да контрольдә тоталар диләр. Әгәр дә барлык шартларда үтәлә икән, ул авыру дөрестән дә чыга алмыймы? Һәм монда барысы да контрольдә тоталар дип әйтеп буламы медицина ягыннан?
Минем уйлавымча, бу республика төбәгара йогышлы авырулар хастаханәсендә инде ул шундый передовой дип әйтәмсең, инде шундый хастаханә, анда бөтен шартлар күздә тотылып пациентларны авыруларны карыйлар. Минемчә, бу авыруның аннан чыгып, каяда булса таралып китүе бик аз вероятность. Һәм безнең президентыбыз да бу хакта үз фикерен белдерде. Әйдәгез бергәләп тыңлап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Во-первых, это граждане нашей республики. Во-вторых, сегодня мы располагаем инфекционной больницей, которая соответствует всем требованиям, нормам. У нас обученный персонал. Мы посоветовались, приняли решение, что Казань способна принять этих граждан. И я уверен, что все, что необходимо для того, чтобы они прошли весь этот период лечения при необходимости, мы обеспечим. Халит әфәнде, менә әлеге вирус ул ничек күчәргә мөмкин? Кешедән кешегә генәме, әллә инде башка төрле ниндидер күчү сәбәпләре дә булырга мөмкинме? Бүгінгі күндә беләбез, бу коронавирус 19-нче елын кайында ул ничек тарала һава юлы буенча һәм мөмкин рөхсәт иткәндә контактны бутавым путем җылмаган пычрак кулаша таралырга мөмкин. Шуңа күрә бу профилактик чаралары у битлек гына йөртмәскә лично гигиена чараларын үтәргә куларны җыярга еш, ашудан соң кешеләр белән рашкан соң исәнләшергә менә кирәк түгел куллар кылы бу коронавирус чир булганда. Бу коронавирус генетик яктан ул бик якын тора еланарга һәм башка бу ишатырган ничектер изеп тора торган хайваннарга. Шуңа күрә еланнар турында, аннары ярканат турында бу летучий мыш турында фаразалар бар. Шундан килеп чыккан дип уйлар. Хәзер төгәл генә нидер җавап юк әле бер. Һаман да әле ачыклап бирә алмадылар. Юк, бу фараз гына. Безнең хастаханәләрдә махсус инде мәгълүмат тарата башладылар. Без аны шулай ук сезгә тәкъдим итәбез. Инде әйтеп китсәгез иде, менә ниндирәк белешмәләр бу һәм беренче чиратта нинди профилактик чаралар кулланылырга тиеш. Кыскача гына. Шуннан да хастаханәләрдә халык арасында шундый аңлату эшләре алып барыла. Бу инде листовкалар, буклетлар гына түгел, инде менә коридорда, экраннардан, Instagram шилтәрендә кыска гына видеороликлар, бу профилактика чаралары. Беренчедән инде чит илләргә чыгу ягын иң төптән уйларга кирәк булмаса чыкмаска, бигрәк тә инде Иран, Китай, Германия, Италия илләрендә күп күзәтелә бу коронавирус. Аннан соң әгәр дә инде чит илгә чыксалар, күп кеше булган җәмгыять урыннарына ит, балык сата торган базарларга, зоопаркларда йөрмәскә. Һәм кешеләрдән инде саклану чаралары да булырга тиештер. Әле мифлар турында алга таба сөйләшербез. Менә чит илгә чыгу турында сүз булды. Айдар әфәнде, хәзер койларга безнең юллар ябык. Бүген ялгышмасам әле мәгълүмат булды, Сәгъди Арабстаннан да Мәккәгә юл ябылды дип. Туристик яктан менә ниндирәк авырлыклар кичерәләр хәзер һәм бу инде бит инде чарасызлыктан башкарылган шартлардыр. Туристик ягыннан иң башта инде Кытайны яптылар, чөнки Кытайда ул бу вирус килеп чыкты, үсә башлады. Аннан инде бүген моны Ростуризм иртән чыгарды рекомендация Иранга бармаска, Иранга туроператорларга сатмаска, Италиягә сатмаска и Южный Кореяга сатмаска. Чөнки анда вирус күп үсә башлады. Без беләбез, буквально менә шушы көннәрне Италиядә берничә провинцияны, берничә шәһәрне карантинга утырттылар. Анда рекомендация тиге кешеләргә чыкмаска, йөрмәскә, өйдә утырырга. Шуның өчен
Ләкин безнең менталитет үзенчәлекле ул. Әгәр дә мәсәлән шул ук илләргә төрледән төрле юллар белән чисторак барып җитеп була икән, кемдер әле шулай да барырга мөмкин бит. Һәм тагын бер сорау, әгәр дә инде алар билет алган булса, аларга акча кире кайтарыламы? Билет алган булса, значит, Ростуризм тоже бүген рекомендацияда язды, что кем турфирмаларда туроператор аша ала, алар димәк кеше барасы килмәсә, теге маршруттан үзгәртергә тиешләр, ләкин акчасын кайтарырга тиешләр. Шулай инде. Димәк, Нияз, бездә синең тарихыңны тыңлап китәсе килә, чөнки ялгышмасам син инде кире хәзер Кытайга кайта алмыйсың бугай. Бара алмыйм, кайтам мен монда бит инде. Әйе, мен дә Кытайда августтан бирле эштә, менә гыйнварның башында кайттым, отпуск буларак инде. Әле анда торып, мен ул вирус барлыгын белмәйдем әле. Чөнки Кытайларның үзләренең СМИлары, алар берәй-бердә ул вакытта әле сөйләмәгәннәр иде әле. Без аны ул вирус турында монда кайткачтын гына үзебезнең СМИ аркылы гына белдек. Кытайның кайсы шәһәрендә идең син? Пекин шәһәрендә. Шунда. Менә шулай. Хәзер ниндирәк ситуация менә? Нәрсә дип әйтәләр алар, нәрсә белән аңлаталар? Әлеге вакытта, хәзерге вакытта инде без кайтканнан бирле алар безгә менә гыйнварның азагында эшкә чыгасыз дип әйткәннәр иде башта. Гыйнварның азагы килеп җиткәндә яза башладылар, февральның урталарында бәлки чыгарсыз дип. Алар әйтми, менә бездә шундый ситуация, шуңа күрә сез килә алмыйсыз дип. Юк, алар менә чыкмыйсыз әлеге вакытта чыкмыйсыз. Безнең мәктәп эшләми, әле карантинда для профилактики гына диделәр. Безгә әйтмиләр аның нәрсә булганын. Просто шул эшкә чыгу датасын үзгәртеп торалар. Һәм Кытай инде иң беренчеләрдән булып ябылды. Бүгенге көндә безнең Сауд Арабстанда коллегабыз Рузал Әхмәдиев та бар. Әйдәгез әле бергәләп видеоязма карап алырга, нәр дәвам иттерербез. Хәзерге вакытта Мәккәдә идем һәм без 24 февраль көнне килдек Татарстаннан. Группабызда 30 кешегә якын хаҗи бар. Әлеге хәбәрне, әлеге сүзне без шулай ук кешеләрдән ишеттек. Әле анда да Кыргызстаннан килгән кешеләр әйттеләр. Аннары инде интернеттан карадык, шуннан да шулай булып чыкты. Мәккә тормышында, дини тормышта бернинде үзгәрешләр юк, паника да юк кешеләр арасында. Шулай ук хаҗилар үзләренең йолаларын үтиләр, экскурсияларга йөриләр. Булай барсы да тыныч дип әйтергә мөмкин. Әле менә хәзер бер генә ши башлады. Менә хәзер без шикләрен япкан илдән кайтачакбыз март башында Алла теләсә. Менә безне ничек кертерләрме, тикшерерләрме? Менә хәзер инде шуның турында уйлый башладык. Калган яктан монда шундый аның урыны да шундый, теге тынычландыра торган урын. Һәм минемчә кешеләрдә андый борчылулар юк, сизелми дә ул. Дөрестән дә әлеге ситуацияга менә комментарийны бирде, шул ук урыннардан. Әле иртәгә нәрсә буласын, шулай алдан әйтеп булмый, монда көн саен үзгәрә башлады хәлләр, ләкин шулай да инде күп төрле безнең фейк яңалыклар, махсус чыгарылган ниндидер мәгълүмат чыга башлады. Радик массакүләм мәгълүмат чараларында булсын мол, шул ук Инстаграмдамы, социаль челтәрләрдәме, менә кемнәр чыгара аны, кемгә кирәк ул һәм ни өчен ниндидер зур бер паника куптармакчы булалар әлеге хәлдән? Бу беренчедән әлбәттә коронавирус темасы журналистларның үзләре өчен дә әйбәт кенә тема булып чыкты. Бигрәк тә интернет челтәрендә эшләүчеләр өчен, безгә шул ук рейтинглар өчен, башкалар өчен кирәк. Менә мәсәлән, күргәнсездер, шул лайнердан кайткач Казанга кайбер мәгълүмат чараларында күренде, заголовка баш исемгә чыгарыла: коронавирус Казанда, эндәү билгесе. Һәм шуннан китә Телеграмга, WhatsApp-ларга. Бер заман узган ял көннәрендә генә менә шалтыратты. WhatsApp-тан шулай җибәрде. Шулай хәбәр килгәнлегендә РКБ җабыла, Казаннан кайчыгыз, Казанга коронавирус килгән һәм башкалар дөресме бу дип авылдагы зыялы кеше җибәрде моны миңа.
дөресме бу радик дип. Әлбәттә инде аңлатырга туры килде, шундый эшләр алып барыла дип. Масса күләм мәгълүмат чараларында шуннан да бүгенге көндә агарту эшләре башланды. Теге баштарак әнә шул сенсация рәвешендә булса, хәзер инде шул профилактик чараларында башкасында яктыртырга тырышабыз. Кемгә кирәк, ул бигрәк тә чыга, мәсәлән, шул телеграм каналлардан. Минем мәгълүматым буенча, шул инфекция хастаханәсендә, инфекцион хастаханәдә журналистлар машиналарында утырып торалар икән, кемнәр керә, кемнәр чыга, ниндирәк яңалык табарга була дип. Әле менә хәзер генә Ринат Татармалай белән сөйләшеп алдым. Алар шулай ук блогерлар җыелып барганнар анда, үзләренең бүләкләрен алып барганнар. Ситуация булай әйбәт диде, кертмәделәр әлбәттә ди. Хәзер инде без журналистлар бигрәк тә федераль журналистлар көтәләр инде эксклюзив, шул хастаханәдә ятучы берәрсе белән интервью эшләп булмасмы, репортаж эшләп булмасмы дип, алар әлбәттә ябык режимда бүген көндә. Һәм анда нидер шәхси мәгълүматны саклау дигән әйбер бар бит. Журналистлар белмәкче булар, кемнәр алар, кайсылары әлеге авыру белән инде интегә дип тә, хәтта кайберләре язып чыган да ничәдер кеше дип инде шундый мәгълүмат дип. Һәркемнең, димәк, эксклюзив ниндер мәгълүмат бирәсе килә инде бу чиракта. Эшләргә тиеш. Тели. Һәм сенсация бу бер, икенчедән бу акча эшләү. Шул ук, мәсәлән, коммерциялы журналистлар, яисә блогерлар, алар бик матур иттереп, бик рәхәтләндереп акча эшлиләр. Бу бер. Икенчедән бу фарм компаниялар инде бик яхшы гына каймагын җыеп алды. Өченчеләр бу инде шул ук битлек сатучылар. Хәтта җыеп алдылар акчаларын бик яхшы итеп, хәтта теге кайбер мәгълүматлар буенча битлекләр юк. Казанда алырга мөмкин түгел, хастаханәләрдә юк. Даруханага барсаң, битлек табарга мөмкин. Һәм безнең имеш-мимешләр дә бар, әйдәгез бергәләп әлеге имеш-мимешләргә ачыклык кертик, тамашачылар өчен дә, кем белә. Димәк, беренче имеш ул гадәти грипптан да ай сайын, якынча ел сайын дөресрәге, якынча 500 мең кеше үлә дигән мәгълүмат. Һәм әлеге коронавирус турында мәгълүмат күпертелгән дип. Дөрестән дә шулаймы бу? Халит әфәнде. Мин әйтергә телим, грипптан да ин югары процентына бу үлем эшеркалар кайдыр 2%-тан да күбрәк түгел. Коронавируста бүген көндә без беләбез 2%-тан да күбрәк түгел үлем саны. Шуңа күрә бу әйтергә коронавирус грипптан да куркынычрак түгел. Һәм күбрәк олы яшьтәгеләр әлеге шир белән интегә дип, әлеге вируслардан дип, бу инде безнең икенче имеш-мимеш, ничегрәк уйлыйсыз? Дөрестән дә шулаймы бу? Яшьләр һәм балалар аны бик җиңел кичерә диләр. Һәм әгәр дә инде вакытында барысы да эшләнсә, аннан терелергә мөмкин дип. Дөрестән дә шулаймы бу? Статистика буенча, менә коронавирус белән күбрәк олырак яшьтәге кешеләр авырый. Бу 40 яшьтән 60 яшькә хәтле тирәлек керә моңа. Моны нәрсә белән аңлатып була? Мин уйлыйм, бу яшь вакытта, менә шушы яшьтә хроник авыруларның иң күп вакыты бу шикәр авыруы, йөрәк, кан тамыры авырулары. Бу менә вирусны электергәч инде авыру башлангач, аларның төп авырулары да начарланып китә. Бу шундай ук теге менә осложнениеларга китерә, өзлегә бөтен хронический авырулар. Шуңа күрә олы яшьтәгеләр авыру дип уйлыйм. Балалар инде менә шундый корь, краснуха, ветрянка дигән тоже менә вируслар бар. Алар оларга караганда яхшы, җиңелрәк кичерәләр шушы авыруны. Бәлки коронавирус тоже менә шушы вируслар исемлегенә керәдер дигән фикер бар. Аннан соң шундый фикер, Кытайда шушы шаукым башланган вакытта балалар кышкы каникуллар вакытында калганнар. Һәм алар укырга чыкмаганнар, каникулдан мәктәпне карантинга ябып куйганнар. Шуңа күрә балалар арасында авыру әзрәк таралган дигән фикер дә бар. Дөресме ул, юкмы? Ләкин үлүчеләр арасында күбрәк өлкән яшьтәгеләр. Күбрәк түгел, бөтенесе дә диярлек, аларның инде күбрәк өлкән яшьтәгеләр. Өченче имеш-мимеш ул да булса, безнең битлекләр кию бөтенләй әлеге ситуациядә булышмый диләр. Халит әфәнде, ничек уйлыйсыз? Дөрес хәлме бу? Монда кирәк белергә, әйтергә кирәк, искетергә, битлек у файдалы була, әгәр без аны 2 максимум 3 сәгатьтән да күбрәк йөртмәбез. Әгәр бөтен көн бер битлек белән йөрсәк, аның файдасы да булмый, зыяны да күбрәк булыр. Шуңа күрә 2 сәгать сайын алмаштырсак, битлекне
эффектив рәвештә саклый төрле менә бу һава аша таралган инфекцияләрдән. Коронавирустан дарулар бар микән? Айдар әфәнде, ничек уйлыйсыз? Монда бит күп вакыт узды безнең. Инде бөтен илләрдән килеп җыелышлар үткәрделәр. Тагын бер кат теге имеш турында әйтәсем килә. Теге 1-2 атна, 3 атна элек шул ук теге медицина белән бәйле булган журналистлар, теге шул ук безнең федераль каналларда чыгучы тапшыруларда менә уйлап тапканнар. Менә мәсәлән, әйтмим инде аның исемен, реклама булмасын. Менә шул дару безнең Россия Федерациясында чыгарыла торган. Даруханәләрдә теге 100, 200, максимум 300 сум тора торган дару. Ул бик яхшы давалый. Шуны барыгыз да алырга, профилактика өчен көнгә 3 тапкыр эчәргә. Бу менә имеш-мимеш. Дарулар юк билгеле. Һәм вакцина да юк билгеле. Буны инде барыбыз да беләбез. Һәм бу эш алып барыла. Кичәдә менә мәсәлән шул федераль каналлардан мәгълүмат булды. Әлеге эш алып барыла һәм белмим, инфекция бөтенләй беткәннән соң, кешеләр дәваланып беткәннән соң, яки күп кеше үлгәннән соң, әлеге вакцина барлыкка килер. Менә ансы билгесез. Әгәр дә без бик күп миллионлаган кешеләрне югалтсак, һәм ул вакцина барлыкка килсә, әлбәттә инде монда бу иң куркыныч нәтиҗә дип уйлыйм мин. Булырмы, юкмы? Кешеләр ни өчен паника куптара икән? Бу шулай 5нче имеш-мимеш нәрсәдән килә бу? Ни өчен куркалар кешеләр әлеге авырудан, ширдән дип әйтик? Чөнки күп кенә күрсәткечләр буенча башка төрле авырулардан куркырга кирәк дип санамыйсызмы, Радик? Бу курку миңа калса, әлеге дә баягы әлеге авыруның әлеге сүзен гомумән яңадан килеп чыгуында гына белән бәйледер. Менә бүген шулай ук тарала башлады хәбәр, коронавирус җылыдан курка икән, шуңа күрә җылыда булыгыз, җылы су белән җылы су күбрәк эчегез дип. Мин уйлыйм, менә шул яңа төр булуына. Гриппка барыбыз да ияләштек бит инде. Грипптан күп кеше үлүен дә беләбез, хәбәрдар, халык да аны белә. Ләкин гриппка без инде ияләштек күп еллар дәвамында бара. Төгәл мәгълүмат юк, шуңа күрә. Ничегрәк аны бөтенләй кисәтеп бетереп булмый, давалап булмый. Шул ук ВИЧ-инфекцияны мәсәлән давалап була. Һәм кеше барыбер курка. Монда әле төгәл генә җавап бирүчеләр юк. Билгеле түгел. Менә җылы суда, менә Радик әйтте инде, ул Кытайда барлыкка килгән, димәк ул киресенчә җылыны ярата. Ул рәхәтләнеп ул җылыда яшәячәк. Шул ук Италиядә хәзер +20. Анда рәхәтләнеп яшәячәк ата. Шул ук Америка Кушма Штатларында. Менә бездә җәй башлансын, бездә ничек хәл булыр? Мәсәлән, шул ук яз, апрель, май айларында ул киресенчә җылыны ярата һәм киресенчә ул яхшырак тизрәк таралачак. Кытайда хәлләр ничегрәк икән? Сез менә аралашасыздыр анда кешеләр белән. Анда паника бармы? Анда ничегрәк мәгълүмат җиткерелеп бетереләме халыкка? Шуннан да без аралашабыз. Менә минем коллегалар белән бергә инде әле һаман да элемтәдә. Анда андый паника юк диярлек инде. Без төньякта яшәгәнгә микән ул бит Ширбитин көньякта күбрәк. Без көньякта булганга бездә анда сизелми иде ул. Һәм без элемтәдә булгач, миңа һаман әйтеп торалар. Әле үзләре дә паникага бирелмиләр. Һәм безне дә тынычландыралар әле мондалар. Бездә фейк хәбәрләр тараламы менә шулай? Фейк хәбәрләр үзем ишеткән юк, шуңа әйтә алмыйм алай. Халит әфәнде, коронавирустан дип әйтик инде саклануда сезнеңчә нәрсә таянылгысы булырга тиеш? Чаралар инде билгеле инде. Мин капатлап әйтәм, битлек йөртергә, әгәр менә бу контактлар булса, шундый кешеләр белән контактлар булмаса да, менә бу хәзерге вакыт, менә бу грипп белән ОРВИ сезоны. Шуңа күрә битлекне йөргәндә без коронавирустан да, грипптан да һәм башка ОРВИдан да сакланабыз. Ул иң беренчедән. Икенчедән куны юу, өченчедән паника на тартмаска кирәк. Дарулар, эффектив дарулар юк, ләкин кайсы бер дарулар бар, шуңа күрә арсенал бар безнең дарулардан. Тагын әйтергә кирәк, бу коронавирус ул симптомнары билгеле, без будрамыбыз клиник билгеләр буенча куярга диагнозны, ләкин бар безнең бүгенге хәзерге заманда ясалган тест системалар, алар будравар дөрес күрсәтергә диагнозны. Һәм иң мөһиме җитәкчелек һәм белгечләр фикеренчә, безнең республикада һәм илдә әлегә борчылыр өчен җирлек юк. Иң мөһиме һәр кайсыбызда элементар профилактик чараларны куллансак дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.